Столица Республики Татарстан. Город трудовой доблести. Казанның 1000 еллык мәйданыннан сәламлибез сезне. В знаменовании 79-й годовщины победы в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов торжественное прохождение войск Казанского гарнизона. Бардан башкаласы Казан шәһәренә хезмәт батырлыгы шәһәре исеме бирелде. Казан халкы шәһәрдә урнашкан сәнәгать предприятиеләрендә хәрби һәм гражданлык продукциясен үзлексез җитештерүне тәэмин итеп, шул ук вакытта масса күләм хезмәт батырлыгын һәм фидакарьлеген күрсәтеп, Бөек Ватан сугышы елларында җиңүгә зур өлеш керткән.